Социаль хезмәткәр Рано Абрамованың һәр иртәсе үзенең карамагында булган өлкәннәргә ярдәм итүдән башлана. Ул Әхмәт авылында социаль кайгыртуга мохтаҗ 6 кешене карый. Алар көтеп торалар. Алар уже менә график буенча йөрим. Мин әйтәм уже икенче, например, график буенча составлять иткәндә, төзегәндә уже мин әйтәм шушы көнне киләм, шушы сәгатькә. Алар уже капкасын ачып торалар. Галина Борисова физик мөмкинлеге шикләнгән хатын-кыз мөстәкыйль хәрәкәтләнә алмый. Изге күңелле Рано ханым аның зур ярдәмчесе. Үзенең карамагында булган ярдәм алучыларга ул ачык йөзен, йомшак сүзен жәлләми. Изге күңелле Раиса Фәрхетдинова Шакмай авылында 9 кешегә ярдәм күрсәтә. Социаль хезмәткәр ул һөнәр генә түгел, яшәү рәвеше рухи халәттә ди. Хәлләрегез бер кие? Бер кие, Аллага шөкер. Әйдә узыгыз. Аларның өен җыештыру, азык-төлек китерү, юындыру, ашарына әзерләү буларның барысы да Раиса ханым җилкәсенә төшә. Бу һөнәрне авылда башка эш булмаганлыктан түгел, тормышының мәгънәсен башкаларга ярдәм итеп яшәүдән күргәнгә сайлаган ул. Нигә соялым, ярдәм итәсе килде, өлкән кешеләргә ярдәм итәсе теге. Үзләре магазинга бара алмагач, идәннәрен җуалмагач, барыбер аларны әзрәк поддерживать итү кирәк дип уйлыйм мин. Раиса Фәрхетдинова бу өлкәдә 8 елдан артык хезмәт куя, олыларның ихтирамын яулаган инде. Аларга карата игътибарлы, мәрхәмәтле булуын өлкән кешеләрнең күп санлы рәхмәт сүзләре раслый. Кирәк әйберләрен барсында алып кайтып бирә, суларын алып кайтып керә, чишмәдән, өйләрне җыештыра. Зәйдә 50дән артык хезмәткәр социаль кайгыртуга мохтаҗларга ярдәм күрсәтә. Шуларның 15-е авыл җирлекләрендә хезмәт итә.